Әркім киләчәк тормышын бүгінгіден яхшырак, матурырак итәргә хыяллана. Бу хыялны төпле белемсез тормышка ашырып булмый. Белем бәхет ачкычы, дәрәҗәнең баскычы дигән борынгылар. Өлкән буын белән кулга-кул тотынышып, вакытны нәтиҗәле файдаланып, яңалыкларга омтылып яшәсәк, бу шул баскычка каршылыкларсыз менәр өчен юл ачылыр иде. Мәйдан телеканалында түгәрәк бәхет тапшыруы. Мин Зөлфия Шәмсуарова сезне сәламләүгә бик шат. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, кадерле кешеләрегезгә йөрәктән чыккан хисләрегезне, теләкләрегезне Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына сез дә юллагыз. Безнең исә бик матур тәбрикләүбез бар. Хөрмәтле туганыбыз Александров Никита Николай улын 70 яшьлек юбилее белән котларга ашыгабыз. Ул Алексеевск районы Кызыл Бәрән авылында 1951 елның 9 мартында 10 балалы гаиләдә икенче бала булып дөньяга килә. Бүгенге көндә гаиләсе белән туган авылында гомер кичерә. Тормыш иптәше Альбина белән алар 3 бала, 2 малай һәм 1 кыз үстерделәр. Бүгенге көндә 6 оныклары бар. Яшьлек елларында тракторда эшләгән. Мәктәпне тәмамлагач, туган авылына тракторчы булып урнаша. Озак та үтми армия сафларына чакырып алалар. Германиядә хезмәт итәргә туры килә аңа. Көчле дәрте ташып торган егет армия хезмәтен тәмамлагач, сагынып туган якларына кайта һәм шул ук тракторына яңадан кайта. Тора-бара бригадир итеп тә куялар, шактый гына тәҗрибә туплагач, колхоз рәисе вазифасын башкара, хәтта авыл советы рәисе, директор вазифаларын да башкарырга туры килә аңа. Хөрмәтле Никита, тагын бер кат туган көнең белән котлыйбыз. Исәнлек, саулык, тазалык, байлык телибез. Син безгә гомер буе булышып яшәдең, чөнки син бик мәрхәмәтле, ярдәмчел, туган җанлы кеше булдың. Шул булышуларың өчен без туганнарың сиңа чиксез рәхмәтле. 70 бит ул 70 кенә, 90 түгел, 100 дә түгел. Картайсыннар әйдә еллар, картаймасын бары күңел. Шатлыкларың ешрак булсын, кайгыларың урап үтсен. Еллар санын сизмәс өчен, оныкларың гөрләп үссен. Иң изге теләкләр белән бер туганнарың апаң Дарья, энеләрең Владимир һәм Николай, сеңелләрең Елизавета, Надежда, Евдокия, Анна, Римма, Маргарита, тормыш иптәшең Альбина, киленнәребез Надежда һәм Алена, кияүләрең Петр, Сергей, Николай, балаларың Иван, Татьяна, Виталий, Наталья, Варвара, Игорь, туганнан туган энеләрең һәм сеңелләрең, оныкларың һәм оныкчыгың. Хөрмәтле Никита Николаевич, котлыйбыз сезне чын йөрәктән. Мәйдан телеканалында әлеге җыр бүген сезнең хөрмәткә яңгырый. Күңелләрне күтәрергә әлегә якын дуслар бар. Авыр чактан дуслар сирәк, кирәк була туганнар. Әй туганнар исән чакта, белик без кадерләрне, юктан хәтерләр калдырыр, әрнетмик бәгырьләрне. Әй туганнар исән чакта, белик без кадерләрне, юктан хәтерләр калдырып, әрнетмик бәгырьләрне. Туганлыкның сихри хисе бәйләгән күңелләрне, бергә булый
туган җирләрдә карамый томаннарга сабырлыклар бирсен Ходай тугансыз туганнарга әй туганнар исән чакта белик без кадерләрне юктан хәтерләр калдырып әрнетмик бәгырьләрне әй туганнар исән чакта белик без кадерләрне юктан хәтерләр калдырып әрнетмик бәгырьләрне юктан хәтерләр калдырып әрнетмик бәгырьләрне әрнетмик бәгырьләрне әрнетмик бәгырьләрне Бүген түгәрәк бәхет тапшыруында татар эстрадасының талантлы, шибәр парларының берсе ТНВ каналында җырлый гали тапшыруын алып баручы моңлы дуэт Алинә һәм Азат Кәримовлар. Сезне кайнар сәламлибез. Саулармысыз? Азат, Алинә, сез бер-берегезгә шундый охшагансыз, абый һәм сеңел шикелле. Зәвыкларыгыз бер булдымы? Бер-берегезне шундук яраттыгызмы? Мен аматурым әле тапшыруны башлау белән түгәрәк бәхет дигәчтен теге күкселәрне җыеп куйдык. Шу хаты түгәрәк микәнне инде. Бу пандемия белән түгәрәкләнеп Бик шибәрләрсез. Рәхмәт, Бик шибәрләр. Рәхмәт. Ничек бер-берегезне яраттыгыз? Ул безнең бер зур кыйсса инде. Силәргә без риза, әзер. Әйдә матурым, син башла. Син минем сөйләшергә яратасың, сөйләргә яратасың. Татар моңы конкурсына әзерлек вакытында Алабуга мәдәният һәм сәнгать көллиятендә укыган чорда әле шулай татар моңына конкурска катнашырга бардык. Шул елны Алинә Прокофьева җиңде дигән беренче урын гран-при дип минем укытучым ишеттерде. Йөзен дә күрмәдем Алинәне. Һәм аңа әлеге исем күңелгә кереп уелып калган иде. Инде ул елны без күп кенә конкурсларда катнашып, татар моңында узмадым. Әзерлек сез иде 2009 елда, әйе, әле беренче тәҗрибә булгандыр, профессионал конкурста дип әйтсәк тә булыр. Инде икенче елга татар моңына әзерлек рәвешендә бик күп конкурслар, Зифа Басырова, Фәнис Яруллин сыман конкурсларда яхшы урыннар, гран-прилар алып, инде татар моңына әзерләнәбез. Аңа хәтлек әле дуслык моңы бар. Дуслык моңы ул Башкортстанда үтә торган конкурс. Biz Алабугадан туры шунда барабыз. Безне Татарстан Республикасы исеменнән Татарстандагы конкурсларда җиңүчеләр буларак шунда җибәрделәр һәм ишеттем 2009 елда татар моңы конкурсында җиңүче булган Алинә Прокофьева шулай ук Татарстан данын якларга Башкортстанга бара. Нефтекам шәһәренә. Бу ул минем турдан-тур көндәш бит инде. Әйе. Без әле анда кыз белән егеттән тыш. Шуннан таныш түгел. Вакыт минем җырлар чират җитте. Мин үзем җырлаганчы бер көнне тыңламый идем шулай. Аннарысын җырлагып чыкканнан соң әлбәттә барлык катнашучыларын тыңлап, репертуар туплап, алар белән дуслашып, шулай аралашып кайтып китә торган идек. Сәхнәгә чыгарга торам. Бер кыз мышык-мышык сәхнә артында елап тора. Бер кыз мышык-мышык елап тора. Моның янәшәсенә килебрәк инде артык арада бар. Нәрсә булды? Ник елыйсың дип дәшүң булды. Өйгә кыз бер дә танымаган минем иңсәгә ятып, башын куеп җылый башлады. Мин дә аны тынычландырып, шулай нәрсә булды соң, ниндидер нотаны сузып бетерә алмадыммы дигән шундый бер борчылу белән. Хата ясадым инде мин анда. Шулай әлеге кызны юатып, шагыш ясарга чыгып киттем. Конкурсның азагында инде гала концерт узгачтым, бүләкләү өлешендә шушы җыла кыз чыга бит, чакырдылар. Алинә Прокофьева. Шибәр генә кыз, матур гына кыз, бер күрүдән күңелемә хуш килде. Инде концерт биткәннән соң барып мин алай кызларның номерын алганымны хәтерләмим дә. Ләкин Алинәнең телефон номерын алып калдым. Һәм
ниндигенедер сәбәпләр белән дип әйтик инде, бер елдан соң шалтыраттым. Бер елдан соң. Хисле кыз. Бер күрүдә гашык булып, аның шалтыратканын көткәннәр. Әле минем дус кызым, курсташым Айгөл Гардисламовна исемле кыз инде, ул да мөслим кызы. Менә әйтәм, гашык булдым шулай, бер күрүдә дип инде аңа сөйлим инде үземчә. Ул инде белә Азатның үзенең якташы бит инде. Шалтыратмый инде, көтәм шалтыратмый. Әле шунысы кызык истә калды. Азат минем номерны алганда, Уфада инде. Минем ул вакытта сапа киемнең замогы ватылды. Эх, мәйтәм, нишләргә Азатка да күрсәтәсе килми бит инде бу хәлне. Номерын да бирәс килә тиз генә. Шунда ничектер җайлашып китте инде ул. Мәңге истә калды ул әйбер. Бәйрәмнәр дә узып китте. Кем кемне күбрәк сөендерә алды? Азат мине күбрәк сөендерде дип әйтәсем килә. Шулай тиештер дә инде. Әйе, ул миңа үзем теләгән тәмле хушбуемны алып бирде. Һәм инде нәрсә? Зур бүләгем шушы инде минем. Миңа артык әллә ни бүләк тә кирәкми. Иң зур бүләгем ул минем балаларым һәм сөеклем Азат. Рәхмәт җаным, инде бүләккә килгәндә минем җавапны әйтеп куйдың син, чөнки инде белмим, мин артык теге бүләккә мөкиттән китә торган кеше түгел инде, чынлап та. Алинам янәшәдә булса, матур 25 февральгә бик матур итеп өстәл әзерләп, бик матур итеп гаилә белән кич утырдык. Аннан бер балаларның күңелен күреп, аларны шунда ялта торган бер комплекска алып бардык. Менә шулай үтте бәйрәмнәр. Гомумән бәйрәмнәргә килгәндә инде без теге туган көннәрне һәм дә аларны ниндидер бер кафега барып, шунда гел дуслар белән җыелып, шулай гармоннарда уйнап, җырлашып, үзебезнең җырлар списогы бар. Һәр вакыт шуларны җырлап, кызыклы тормыш мәгълүматларын турында сөйләшеп, күңел ачып кайтабыз. Бала чактан күңелегездә уелып калган берәр җырны искә төшерегез әле. Бәлки безгә дә килерсез. Кичкенә чактан бабам минем 4 яшьтән гармонда уйнарга өйрәтте. 4 яшьтән гармонда, 5 яшьтә рәхәтләнеп үзем уйнап, үзем җырлый дирем инде. Ләкин беренче өйрәткән көе бабайның шахты көе булды. Шахты көе, әлеге көй әлбәттә ноталардагы шахтадан әзрәк аермалы. Мин аны башка төрле дә беләм, чынчылап әйтәм. Бабай менә шулай көзгө каршына утыртып шахты өйрәтте, аны алмагачлары, шушы җырларны җырлата иде инде. 9 майга багышланган бәйрәмнәргә үзе белән аладыр иде. Мин шунда җырлый идем, ул минем белән горурлана иде. Менә шундый күңелгә калган талларым, җырларын үзем уйнадым. Зөһрә апаның әлбәттә ул вакытта җырлауларын ишетеп, менә шундый җырлар яшьлектән калган. Минем инде истә калганы ул да булса безнең Хәния апабызның җыры Кышкы шия. Мин әлеге җыр белән Сарманыбызда, районыбызда беренче урынны алган идем. Менә ул җырым мәңге күңелләрдә истә калды инде. Бәлки безгә берәр уртак җырыгызны башкарырсыз. Берәр куплетын гына. Җире матур, җире гүзәл, тик аны кадерләп серләрен ашкына. Дәрт тулы күңелем, барсын да белергә, күрергә ашкына. Бик зур рәхмәт сезгә. Тапшыруыбызны ямьләндереп килгәнегез өчен, әңгәмәбез өчен бик зур рәхмәт. Уңышларыгыз дәвамлы булсын. Рәхмәт, чакыруыгыз өчен рәхмәт. Барлык тамашачыларга иминлек, саулык телибез. Бар алынган эшләрендә зур уңышлар телибез. Бәхет, шатлык телибез. Яраткан кешеләр һәр вакыт янәшәсезләрендә булсын. Җырлап яшик. Амин. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен.
язым булып миңа юл ал син. Үмітіме қанат қойғандай, таң йылдызы болып елмайсың. Күрше, күрше қояш шыққанда, жылы нұрлар бізді құшқанда. Күрше язым құшын қойқанда, баш ұшында тұрған ұшқанда. Күрше, күрше қояш шыққанда, жылы нұрлар бізді құшқанда. Күрше язым құшын қойқанда, баш ұшында тұрған ұшқанда. Күрше, күрше. Эбиволь милли киемнәр һәм аксессуарлар җитештерү оешмасы эксклюзив тегелешле татарча милли хатын-кыз костюмнары, ирләр камзуллары, чапаннар, баш киемнәре, төрле бизәнү әйберләре җитештерә. 25 ел эшләү дәверендә Эбиволь мастерларының декоратив гамәли сәнгать бизәкләре белән ясалган 7000-нән артык үз архивлары тупланган. Эбиволь костюмнары Европада, Америкада, БДБ илләре һәм Рәсәй шәһәрләре музейларында, шәхси коллекцияләрдә саклана. Эбивольнең максаты милли мөхитне саклап, дөньяга танытып, киләчәк буыннарга тапшыру.
әни хөрмәтенә атап язылган чираттагы хатыбыз. Кадерле әниебез Галиева София Шәйхислам кызының шушы көннәрдә гомер бәйрәмен билгеләп уздык. Әниебез, сине чын күңелдән шушы бәйрәмең белән тәбрик итәбез. Тормышыбызның яме булып, шатлык сөенечләрне бергә уртаклашып, алдагы көннәреңдә дә Ходай сине сәламәтлектән аермыйча, без балаларыңның кадер-хөрмәтен тоеп, оныкларыңа яраткан әби булып, озын-озак гомер кичерергә язсын. Син безнең иң газиз кешебез, бу тормышта яшәүбез һәм бар булган уңышларыбыз өчен без синең алда бурычлыбыз. Көннәреңне гел шатлык һәм куанычлар бизәсен, кайгы җилләре ишегеңне какмасын. Бу дөньяның барлык рәхәтлекләрен тоеп, бергә яшәргә язсын. Бәйрәмеңдә иңнәреңнән кычып, килә сине тәбрик итәсе, килә сиңа бәхет кенә теләп, матур сүзләр генә әйтәсе. Син яшь әләнкәй, шибәр әле, чәчләреңә бәсләр кунса да, иң кадерле кешебез син безнең, ничә генә яшең тулса да. Әле һаман без дип яшисең син, күптән инде зурлар булсак та. Аз булыр күгәнкәй синең өчен нинди изгелекләр кылсак та. Без телибез сиңа бәхет әнкәй, һәр вакытта бул үз көчеңдә, сине шулай исән имин күрү бәхет бит ул безнең өчен дә. Иң изге теләкләр белән кызың Гөлнара, оныгың Валерия, оныкчыкларың Афина һәм Медея. Хөрмәтле София Шәйхислам кызы, чын йөрәктән без сезне тәбриклибез. Мәйдан телеканалында яңгыраячак җыр сезгә бүләк булып ирешсен. Күңелләр яш һаман, бер сер әйтим әле, гашыйк идем сиңа, төшкә күрә идем, парлап җырлый идем, мине сөям дидем, ул бит төштә генә, төштә әйтерсең лә яшьләр, качып калган җанда, әйтерсең лә җырлар, тәүге карлы гашылар, тагын килер сөю, шау чәчәкле язлар, канат кагар җырлар, канатланыр җаннар. Канатланыр җаннар. Үткәннәргә кайтыйк, әйдә, җырлы юлдан атылыйк, бергә, җырлы язмыш язган, Ходай, килсен тагын язылар, назлар, чәчәк атсын шаулар, гөлләр, гашыйк уты янсын, бөреләр, пар канатлар булсын, инде йолдыз булып яныйк, бергә, әйтерсең лә яшьләр, качып калган җанда, әйтерсең лә җырлар, тәүге карлы гашылар, тагын килер сөю, шау чәчәкле язлар, канат кагар җырлар, канатланыр җаннар, канатланыр җаннар. Әйтерсең лә яшьләр, качып калган җанда, әйтерсең лә җырлар, тәүге карлы гашылар, тагын килер сөю, шау чәчәкле язлар, канат кагыр җырлар, канатланыр җаннар, канатланыр җаннар.
Кадерле кешегезнең рухи яктан күңелен күтәреп, хәлләрен белешеп хатлар, якыннарыгызны бәйрәмнәре белән котлап тәбрикләүләр җибәрегез. Моның өчен бары тик Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына котлауларга заказ бирү дигән төймәгә генә басарга кирәк. Белешмәләр өчен телефон 212 27 27. Без түгәрәк бәхет тапшыруының барлык иҗат төркеме белән шушы атнада туган көннәрен билгеләп үткән тамашачыларыбызны ихластан котлыйбыз. Күк йөзендәге кояш кебек тормышыгызны яктыртучы һәм җылытучы якыннарыгыз һәр чак янәшәгездә булсын. Һәм әлбәттә, көннәрегез якты булсын. Мәйдан телеканалы белән. Без сезнең белән саубуллашабыз.